Xeyirli kech, hürmetli televizor qarawçılar. Sabah dolqınları televideniyasında jırlı bölek tapşırılan başlap jiberəbiz. Hem biz zəngər ekranlar yanına yakınraq Zinnurov Oyrat Midahat olun çaqırabız. 2 Mart günü boylar sabasında ömür itişi Zinnurov Oyrat Midahat olunun 65 yaşlık юбилейі. Qadirli biz Oyrat. Seni şuşu 65 yaşlık tuğan günün bilen ihlas көңілден qaynar qıtlıybız. Sena qırıştay tazalıq, yaxşı keyif, isenlik, sağlıq, bәхет, şatlıqlar, jan tınışlığı, tən sihati, yaxtı qıyaş nurlarıday oyaz, irtələr dileybiz. Irtə tаңда şıqqan qıyaş, күндә сиңа бәхет китерсен, матур булсын синең тормыш юлы, кайгы җиле бер дә исмәсен. Құтлап сені туған күнің білән, юлларыңа үссен ақ шешек. Алып келсін сиңа бүгінгісі, бәхетлі һәм матур киләшәк. Қадірлі біз, сен бик кең көңілле, ұлы жанлы, сабыр, кішіліклі, ғойләдә ғырурланырлық әти һәм ир. Сен тұрмыш берген сынауларны сынмый сығылмай үтә барасың. Біз сенің ихтияр күшіңе, сабырлығыңа, тынгысыз йөрәгеңә сыкланабыз. Киләчәктә дә кайгы хәсрәткә бирешмәй, һаман шулай көчле рухлы һәм ярдәмчел, изге күңелле булып, кызыңның, киявеңнең игелеген күреп, тормыш иптәшең гөл йөзем белән тигезлектә озак яшәргә насыйп булсын. Гомер бәйрәмеңдә сине котлап, бары тик ныклы саулык һәм иминлек телибез. Тормышыңның һәр мизгеле бәхет белән үтсен. Күңел күгеңне болытлар капламасын. Иегезнең бусагасыннан борчулар атламасын. Сиеп, сиелеп, сиенеп яшә. Киләчәктә дә бәрәкәтле, мул тормышларда һәр чак синең күңел яктылыгыңны, җан җылыңны тыеп, тынычлыкта, муллыкта, саулыкта бергә матур итеп гомер итәргә насыйп булсын иде безгә. Хисләр ташы йөрәк түреннән, саф теләкләр булып түгелә. Сине бүген туган көнең белән тәбрик итәбез шын күңелдән. Күңел күгең һәр чак аяз булсын, шитләп үтсен сагыш, борчулар, ныклы сәламәтлек юлдаш булсын. Аннан кадерлерәк нәрсә бар? Гомерең синең узын булсын, имин булсын дөнья йортыбыз. Бер кайчанда сүрелмәсен иде учакларда янган утыбыз. Җирдә кояш нуры балкыгандай, син балкыйсың безнең күңелдә. Тормышыбыз синең белән матур, рәхмәтле без сиңа гомергә. Иң изге теләкләр белән әниең, тормыш иптәшең, кызың, барлык туганнарың һәм якын кешеләрең диеп нокта куела. Хөрмәтле Ойрат абый, юбилейгыз белән сезне без дә чын күңелдән котлыйбыз. Без сезне бик яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Чын күңелдән сезнең озын гомерле, сау сәламәт һәм бик бәхетле булуыгызны телибез. Булады төрле шақы булады да инде узады. Күрді башылар төрлесін, қадерлі бүгенегесен. Күрді башылар төрлесін, қадерлі бүгенегесе. Бүгенегесе қадерлі, үзіп тұра бәғірден. Матур яшисейді, валда балған ғыммәріне. Бүгенегесе қадерлі, үзіп тұра бәғірден. Матур яшисейді, валда балған ғыммәріне. Життер житмәс ризықы қуабып, кияр кимәс кисәкті. Безінің яшілігі бізі бітол, нишек кені дисәкті. Безінің яшілігі бізі бітол, нишек кені дисәкті. Бүгінігісі қадірлі, үзіп тұра бәғірді. Матур яшисейді, валда қалған ғымырлі. Бүгінігісі қадірлі, үзіп тұра бәғірді. Матур яшисейді, валда қалған ғымырлі.
gene demesek de bizning o'tganlarimiz o'zg'anlardan shu kuniga kelib yetganlarimiz o'zg'anlardan shu kuniga kelib yetganlarimiz bugungisi qadrla o'zib tura bag'rida ehmatur yashaysa valda qolgan umrni bugungisi qadrla o'zib tura bag'rida ehmatur yashaysa valda qolgan umrni Üstələr dolub dursun, bəyramlar olub dursun. Olda qalğan yollarımız bəxt şadlıqda ötsin. Üstələr dolub dursun, bəyramlar olub dursun. Olda qalğan yollarımız bəxt şadlıqda ötsin. Olda qalğan yollarımız bəxt şadlıqda ötsin. Hürmetli televizor qarawçılar, Sabah Dulqınları televideniyesinin bugünkü günkə bulğan çıгарылышы şunun bilen ahırına yakınlaştı. Келесі ұшырашуларға қадар деп біз сіздің білән сау болашабыз. Исән емен болығыз, тұрмышны яратып, яқынларығызның қадірін біліп яшәгіз.